Аны гаделлек җырчысы диләр. Монда исемгә ия булу җиңелләрдән түгел, халык аны сайлап кына бирә. Әдәби хәзинә тапшыруында фронтовик язучы, журналист, юрист Мәхсүм Насыйбуллин иҗаты белән танышырбыз. Мәхсүм Насыйбуллин 1925 елның 15 октябрендә Кукмара районының Байлангар авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә туа. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, башта МТСта эшли, аннары башлангыч мәктәптә укыта. Бөек Ватан сугышында катнаша. Сугыштан соң Свердловск шәһәрендә юридик мәктәпне, аннан юридик институтны тәмамлый. Свердловск педагогия институтының филология факультетына читтән торып укырга керә. Юрист һөнәрен алып, башта Свердловск өлкәсендә, аннары Казакстан һәм Башкортстанда 1970-81 елларда Татарстан Республика прокуратурасында хезмәт итә. Иҗатын очерклар язудан башлап җибәрә. Соңга таба проза жанрын үзитә. 1968 елда рус телендә «Конец опасной тропы» дигән беренче китабы. 1970 елда Башкортстан китап нәшриятында «Юрист язмалары» исемле икенче китабы дөнья күрә. Казанга күчеп килгәч, бер артлы башка китаплары басылып чыга. Аның әсәрләре чит телләргә дә тәрҗемә ителгәннәр. Мәхсүм Насыйбуллин Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. 2009 елда вафат була. Мәхсүм Насыйбуллин бай тарихлы, затлы кешеләре белән данлыклы Кукмара төбәгеннән. Туган авылы Байлангарны ул аеруча бер ярату белән яраткан. Япь-яшь килеш, дәһшәтле сугыш гарасатларын күргән фронтовик язучы өчен аннан да матуррак, аннан да гүзәлрәк җире юк. Безнең авыл өстендә күктә биегрәк, йолдызлар да яктырак дип әйтә торган булган ул. Әдип гүзәл табигатьле Байлангарының тарихы кайчан да булса бер язылыр дип хыялланган. Авылның барлыкка килүе кешеләре, халыкның тормыш көнкүреше, гореф-гадәтләре яшь буынга тарихи мирас булып калыр дип өметләнгән. Үзе күргән ишеткәннәрен авылдашлары белән дә уртаклашкан. Күп вакыйгаларны сөйләп калдырган. Бу изге эшкә Байлангар авылы җирлеге тарихын язарга хезмәт ветераны Рафаэль Ярмиев алынган. Озак эзләнүләрдән соң сайлы хезмәте дөнья күргән. Анда Мәхсүм Насыйбуллин турында да мәгълүмат бирелгән. Байлангар халкы Мәхсүм аганың якты истәлеген саклый, варисларын хөрмәт итә. Биредә аның туганнары яши. Әдип туып үскән нигез дә яшеллеккә күмелеп утыра. Безнең яшь айырмасы зур ия. Мин абый минем 25-нче елда, мин 46-нчы елда сугыштан соң тудым. Минем абыем улы бала булганлыктан әти-әнигә бик ярдәмчел, эшчән бала булып үскән. Мәктәптә укыганда аны бер бала да узып китә алмаган. Гел бишлегә укый торган булган абый. Абыйдан үрнәк алып үстек. Һәрберебез без 5 бала үстек. Мәхсүм абыебыз уйнап үскән урамыбыз инде менә бу безнең. Без әле үскән чакта да алар безгә кунакларга кайталар иде. Ул безгә һаман әйтә иде: "Сеңелләрем, без үзебездә 5 бала идек без. Сеңелләрем, тырышыгыз, үзегез кеше булырга тырышыгыз", шулай дип һаман киңәшләрен биреп торды инде Мәхсүм абый. Мәхсүм абыебыз бик гадел иде. Ул шуның хәлле татар җанлы иде. Ул бит инде прокуратурада эшләде, тикшерүче булып эшләде. Хикәяләр иттереп язган бер нәрсәләрен барсын да безгә сөйләп, нинди гаделсезлекләрне күреп, шуларга йөрәкләре бик борчылып, шулай безгә сөйли-сөйли гадел булырга өйрәтте барыбызны да. Зур урыннарда эшләвенә дә карамастан, безнең Мәхсүм абыебыз бик гади кеше булып калды. Ул авылдагы бөтен кешенең исемен беләдер, әтисенең исемнәре белән дәшәдер, кайткач алар кул бирешеп, менә авылларда шундый нитеп бирде. Гади кеше бөтенебезне менә шулай шундайга булырга дип өйрәтте дә инде безне. Мин Мәхсүм абыйны күреп белә идем. Аның белән якыннан аралашканым да булды. Ул кешеләр белән сөйләшергә, аралашырга ярата. Аларны бүлдермичә диккать белән тыңлый белә иде. Мәхсүм абый юрист кеше, җитди, кырыс һөнәр иясе. Бер карасаң, ул шул калыплардан чыкмаска тиеш кебек. Ләкин ул минем күңелемдә шат күңелле булып истә калган. Бүгенгедәй хәтерлим, без мәдәният хезмәткәрләре урта мәктәп белән берлектә Мәхсүм аганың 75 яшьлек юбилеен уздырдык. Бик күп язучылар, кунаклар кайткан иде. Аның инде шундый күңеле булды, хәтта түзмәде. Сәхнәдә протез аяклары белән тыпыртап биеп тә җибәрде. Ул сугышта булган кеше. Бәлки аның аяклары авырткандыр да, ләкин ул аны сиздермәде. Халык дәррәү килеп кул чапты. Бу авылдашларыбызның аңа
хөрмәте аны олылауы иде. Максим аганың халкына рәхмәтен белдерүе. Байлангар мәктәбендә туган якны өйрәнү музее эшли. Укытучылар белән берлектә шактый бай материаллар, экспонатлар туплаганнар. Анда Максим Насыйбуллинга багышланган бүлек тә бар. Язучының шәҗәрәсе күп тармаклы имәнне хәтерләтә. Аның нәсел тамырлары атаклы ыруга, яхиннарга барып тоташа. Туган ягын яратучы, чын күңелдән туган ягына горурланучы, үз авылына мөкиппән киткән кеше дип әйтер идем мин аны. Бай Тәвәккәл авылы дигән исемне дә ул әйтте. Чөнки Бай Тәвәккәл дигән кеше Байлангар димәк авылына нигез салган һәм шушы Бай Тәвәккәлдән инде безнең атаклы Яхия хәзрәт килеп чыккан. Яхия хәзрәтнең Яхиннар фамилиясын йөртүче нәселе димәк бик күпләргә таныш таралган. Яхия хәзрәтнең Гыйлман улы һәм аның малае Таип хәзрәт дигән кеше шәхес безнең авылдан чыккан. Мәгъсүм абыйның үзенең ярдәме белән берлектә шушы шәҗәрәне барлыкка китердек. Дөрестән дә авылдан шушындый зур укыган белемне үзе язучы булган, үзе UCT полковник булган кешеләр бик сирәк чыгалар. Әнә ул шушының белән бер вакытта масаймады. Мәктәп музеенда шактый кызыклы экспонатлар бар. Шуларның берсе Максим аганың язу машинкасы. Әдипнең 30-га якын китабы басылып чыккан һәм бик күп мәкаләләре, очерклары дөнья күргән. Димәк, әлеге язу машинкасы аларның күбесен хәтерли. Әгәр дә мөгъҗиза булып телгә килсә, бу әсәрләрнең ничек язылуы, кайчан тууы турында сөйләр иде ул. Мәгъсүм абый мәктәпкә еш кайтып йөрде. Ул мәктәпне бик яратты. Bütün китапларын шушы мәктәпкә бүләк итеп бирде. 30-лап чыккан китабы бездә тупланган бик күп шактый педагогика, хукук мәсьәләләренә багышланган мәкаләләр дә бездә бар. Һәм шулай ук аның үзе биргән документларын без яңадан чыгарып инде, копияларын ясап, альбомларга тупладык. Мәгъсүм абыйның bütün тормыш юлын, bütün эшчәнлеген 5 альбомга туплап музейга тапшырдык. Аның бик кадерле бүләге UCC полковник битендә кителен бүләк итте ул безгә. Ул кителне кадерләп саклыйбыз. 1 сентябрьгә һәм чыгарыш кичәләренә һәрвакыт кайтырга тырышты, балаларны котлады. Һәм бу альбомнарда шушы очрашуларда чагылган. Балаларга инде чын патриотлар булды үсәргә, үзләренең туган якларын яратырга, мәктәпләрен яратырга, авылларын ярату турында сөйләде. Максим Насыйбуллин үзеннән соң бай әдәби мирас калдырган шәхес. Байлангар мәктәбе укучылары аның тормыш юлын, иҗатын тирәнтен өйрәнәләр. Мәгълүмат һәм белемнәрне төрле чыганаклардан туплыйлар. Соңыннан аларны бер-берсе белән уртаклашалар. Мондый алым укучыларның иҗади сәләтен үстерә, патриотик хисләр уята, әдәбиятка мөхәббәт тәрбияли. Максим Насыйбуллин әсәрләре яратып һәм мавып укыла. 1980 һәм 1982 елларда әсәрләрнең укылу дәрәҗәсен билгеләү буенча конкурс уздырылган иде. Шунда Максим Насыйбуллинның Алтын алка әсәре 1-нче, Ярканат повесте 2-нче урыннарны алдылар. 1988 һәм 1993 елларда Җөмһүриятыбыз милли китапханәсе иң күп укыла торган әсәрләрне ачыклау буенча тикшерүне уздырылган иде. Шунда Максим Насыйбуллинның Син тикшерүче бит дигән китабы 2-нче урынны алды. Иң яраткан язучым кем дигән сорауга 1863 кешенең 463-ы Максим Насыйбуллинны атый. Моның шулай икәнлеген укучы хатлары да раслый. Башкортстанның Янаул районыннан Хамид Халиков булай яза. Максим абый, сез күзне ачтыгыз, рәхмәт. Бер иптәшемнең тәкъдиме белән сезнең 3 китабыгызны укып чыктым. Шул кешеләр кебек булырга иде дигән фикер туды миндә. Октябрьский шәһәренең Рамиля Ханвалиева шуңа шаш фикерләр әйтә. Мин сезнең юрист язмалары, телсез шаһидләр без капчыкта ятмый дигән китапларыгызны укып чыктым. Бу искиткеч әйбәт әсәрләрне укыганнан соң миндә тикшерүче булу теләге туды. Нинди изге икән ул тикшерүче һөнәре? Бу инде язучының осталыгына бирелгән бәя. Шулай да Максим Насыйбуллинны укучыларга аеруча таныткан повесте телсез шаһитлар дип аталганыдыр. Юк, эш биредә тасвирланган хәлнең аеруча бакшылыгы белән аерылып торуында гына түгел. Әмма язучы өчен иң әһәмиятлесе теге яки бу хәл-әхвалгә мөнәсәбәтле рәвештә кешеләрнең төрлелеген ачу, кабатламас кылы фигылле образлар тудыру. Шунысы кызык. Максим Насыйбуллин тикшерүчеләрне төрле икәнлеген аз сызыклап күрсәтә.
Яш, әмма бурыны исне тиз сизүче Гайнан Ибрахимов, Акбүләк район прокуроры Әсгать Мөхәммәтшин, Шулпан район прокуроры Рәүф Саттаровлар бөтенләй төрле кешеләр. Мәгъсум Насыйбуллин яшьләрне игелекле, әхлаклы итеп тәрбияләүгә зур игътибар бирә. Яшь буынны ничек тәрбияләсәк, киләчәгебез дә шундый булачак. Борынгылар әйтмешли, дөрес тәрбия безнең бәхетле картлыгыбыз, начар тәрбия киләчәктәге кайгыбыз, күз яшебез, башка кешеләр һәм ил алдындагы гаибебез дип яза ул үзенең Сукыр мәхәббәт исемле әсәрендә. Мәгъсум Насыйбуллин үрнәгендә укучыларыбызны тәрбияләргә тырышабыз. Сыйныф сәгатьләрендә, конференцияларда аның турында иҗатын өйрәнәбез. Музейда, китапханәдә аның турында бик күп мәгълүмат тупланган. Үзе исән чагында бүләк иткән автографлы китаплары да сакланыла. Мәгъсум Насыйбуллин үрнәгендә безнең талантлы укучыларыбыз шигырьләр, хикәяләр язалар. Безнең район газетабызда басыла. Мәгъсум Насыйбуллин бит әле юрист. Мин юрист булам, мин тикшерүче булам, сочинение конкурсында катнашып, җиңү яулыйлар. Кем белә, бәлки киләчәктә Мәгъсум Насыйбуллин кебек танылган укучыларыбыз да булыр. Киләчәк күрсәтер. Язучы кешене гаилә һәм җәмгыять формалаштыра ди. Бала тәрбиясе өчен беренче чиратта ата-ана җаваплы. Автор яңа туган сабыйны чык тамчысы белән чагыштыра. Кеше тумыштан чәчәк тажына таңда төшкән чык тамчысыдай пак була. Бернинди бузыклык та, начарлык та үзеннән үзе килеп чыкмый. Аларны кешеләр булдыра. Кешегә кушылган исем дә аның язмышына ягынты ясарга мөмкин. Мәгъсум Насыйбуллин исемнәрнең матурлыгын тоярга өйрәтә. Аларны бозмаска куша. Бала туа. Ата-ана өчен көтеп алынган зур шатлык бу. Куанычка сөенеч истәлә, балага исем кушалар. Илдә бер гражданин арта, дөньяга яңа кеше истәлә. Менә дигән сүз бит исем. Балага исем кушу тәртибе законда каралган. Яңа туган балага исем сайлау хукукы ата-анага бирелгән. Сабый әле дөньяга килмәгән, аңа исемне инде сайлыйлар. Үзенә бер бәйрәм сыман гадәт инде бу. Туган тумача, дус иш, барысы да исем эзләшә. Мәгънәле, шул ук вакытта күңелгә ятышлы, матур һәм әһәңле булсын диләр. Модага ияреп, дизель, трактор, руль, двигатель кебек исем кушмаганнар икән, бу бит артта калганлыктан түгел. Исем сайлауда һәр халыкның үз традицияләре бар. Бездә кыз бала исеме йолдыз балкышын хәтерләтсен, назлы гөл чәчәкләрне искә төшерсен диләр. Ир баланың исем шәрифләре шундый булсын, анда корыш чыңласын, акыл һәм зирәклек гәүдәләнсен диләр. Күрәсең, нинди матур теләк, нинди тирән мәгънәле сүз. Уйламыйча исем кушуны өнәби безнең халык, андыйлардан көлә. Һәр дәүләт үзенең гербын, гимнын, байрагын саклый. Ә кеше өчен буларның барысын да исем алыштыра. Бөек Ватан сугышы башланганда Мәгъсум Насыйбуллин Кукмара районының Состамак башлангыч мәктәбендә укыта. Мәктәптән тыш колхозда да эшли. Алар буынына сугыш елларының барлык авырлыкларын татырга туры килә. Яу кырына башта әтисе Нәҗип ага китә, 1943 елның сентябрендә яшь егетне үзен дә армия сафларына алалар. 3-нче Белоруссия фронтында Литва, Көнчыгыш Пруссия өчен барган сугышларда катнаша. Фронтта каты яралана, бер аяксыз кала. Утны суны кичкән егет яу кырыннан дөньяга үз карашы булган ир егет булып формалашып кайта. Тикшерүче булырга карар кыла. Бу авыр һәм җаваплы хезмәткә килүенең сәбәпләрен әсәрләрендә бик тәфсилле итеп сурәтли. Гайнан да үзенекен итте. 10нчы классны бик яхшы тәмамлап, Казан дәүләт университетына керде. Уңга сулга каранып түгел, ихтияр көченә, белеменә таянып узды ул. Укый башлагач нужа михнәттән котылган икән егет дип уйларга ярамый, әлбәттә. Студентның да ашыйсы, аның да әдәм үрәтле киенеп йөрисе килә. Яшьлек бит. Нужаны монда да әйләндереп салды егет. Иделгә йөреп баржа бушатты. Укудан соң төзелештә кирпеч ташыды. Кыскасы михнәт дигән котсыз нәрсәне хәләл көче тырышлыгы белән җиңде. 58нче елның җәендә университет дипломы алгач, яшь юрист республика прокуратурасына эшкә чакырылды. Эш урынын ни өчен прокуратурада сайладыгыз дип сораучы булса, Гайнанның җавабы әзер иде. Прокуратура сүзе бик тәэсирле яңгыраган өчен килмәдем, гаделлекне изге санаганга күрә сайладым бу эшне, дияр иде ул. Дөрөслек, хаклыкны башкаларга да белдерәсе килә аның.
ул кулына каләм ала. Башта очерклар яза, каләме көннән-көн чарлана бара. Бер-бер артлы китаплары дөнья күрә башлый. Әсәрләрендә кеше язмышы сагында торучыларның авыр җаваплы хезмәтен тасвирлый. Аларның күңел дөньясын, гүзәл сифатларын ачырга омтыла. Җинаять күренешләренең сәбәпләре, аларның социаль тамырлары турында уйлана. Һәм башкаларны да уйланырга чакыра. Мәгъсум Насыйбуллин әсәрләренең сюжетын детектив жанрына хас булганча кызыклы итеп, маҗаралы итеп кора. Бу жанрның үзенең билгеле калыплары бар. Авторда бу кысалардан артык читкә тайпылмый, ә уңышлы алымнар кулланып, фантазиясе белән баетып, әсәрләрен укучы хөкеменә тапшыра. Капкан повесте әйтелгәннәргә ачык мисал була ала. Чаллы каласында сәүдә оешмасыннан 47 мең сум акча урлыйлар. Кассир хатын Нинаны кыйнап тәннәрен күгәртеп бетерәләр. Җитмәсә, урындыкка бәйләп куеп, авызына чүпрәк тутырып киткәннәр. Экспертиза күрсәткәнчә, тәнендәге күгәрекләр дә рәвеше керсен өчен генә түгел, ә чын-чынлап кына үзләре була. Бу кадәр зур суммада караклыкны шунда ук Казанга да хәбәр итәләр. Аннан өлкән тикшерүче Гайнан Ибраһимов белән милиция әһелләре килеп төшә. Автор вакыйгаларны катауландыра бара. Эзләү юлларының баш әйләнгеч планнарын сызып күрсәтә. Фуат Галимуллин үзенең «Гаделлек җырчысы» дигән мәкаләсендә Мәгъсум Насыйбуллин әсәрләре сәхнәдә уйнар өчен язылган пьесаларны хәтерләтә дигән бәя бирә. Чыннан да, повестлары диалогларның оста бирелеше белән аерылып тора. Алар китап укучыларны җанлы табигый яңгыраулары белән җәлеп итә. Байлангар мәдәният йорты хезмәткәрләре язучының әсәрләрен бик теләп сәхнәләштерә. Сәмсез, мөмкинме? Хаят, сеңлем килгән. Әйдә, үз сеңлем. Әминә? Мин әйтәм, чәй янына кыймак чыгылдатып алсаң ничек булыр икән? Бик әйбәт булыр. Хәзер. Мөхәммәд абый, гаепләмәгез инде. Күңелемнең әрнүен белгән булсагыз, кайсы пушмакка барып бәреләргә урын тапмый йөрүем. Сезгә килдем инде. Манасын дөрес эшләгәнсең, мин әйтәм. Муталлапның кыланышлары бер дә күз алдыннан китмеш ул, Мөхәммәд абый. Хаят, ник алай дисең? Муталлап тикшерүче лабаса ул. Мине күрер өчен генә күзләрен мут мәшедәй майландырып, кибеткә 3 ел буе кирип йөргән Муталлап күрсәтте үзенең кемлеген. Фамилиягез, исемегез имеш. Башкаларның кушаматларын хәтерли әле, бик яхшы хәтерли. Эш анда түгел бит, мин әйтәм. Пешкән алмадай хатын-кызга кемнең генә күзе төшмәс икән. Анаң да, Хасанша дустым да туфраклары җиңел булсын мәрхүмнәрнең моторлык өләшкәндә читтә калганнардан түгелләр иде. Тикшерүче дигәч тә шибәрдәнгә күз сирпеп биргәндер. Анасын гаепли алмыйсың. Ник алай булгач инде, Мөхәммәд абый, ул тикшерүдә дә кешене рәнҗетмичә үткәрергә булмый икән? Яралы күңелгә тузар сипмичә. Булай буласын белгән булса, милицияга аягымны да атламаган булыр идем. Хәзерге вакытта сине беркем дә гаепле дими, Хаят. Әмма мин әйтәм, шуны исеңдә тот. 5 көн буе җыелган акчаны банкка яки кассага тапшырмаган сатучыны башыннан сыйпамыйлар. Топкансың касса, яшерен имеш. Саклыйм дип яшерәсең бит аны. Акчаны тапшыр дип Габбасова әйттеме үзеңә? Әйтте дидең. Теләсәң дә, теләмәсәң дә, бу мин әйтәм синең файдага түгел. Юристлар моны эшкә салкын карау диләр. Сез дә шулай дигәч инде. Ниса апаның кынуыгына бит бу. Ай сайын премия алырга күнеккәнлектән кызавыл. Акча югалу аркасында 37 кеше премиясыз кала түгелме? Ниса апаны бөтенләй белмисез икән әле сез, Мөхәммәд абый. Сеңлем, кеше өстенә гайбәт ия күрмә. Сез миңа икегез дә кадерле кешеләр. Шулай инде ул, дуслашып яшәгәч. Туктале сеңлем, кызмыйча гына сөйләшик әле. Әгәр мин Муталлапка ярып, синең эшеңдә кимчелек кенә күрсәм, бу мин әйтәм дөрес булмас иде. Минем моңа ышанасы килми, сеңлем. Һич ышанасым килми. Хәзер инде, Мөхәммәд абый, нәрсә уйласагыз да, эшләнәсе эшләнгән. Күрәсең, минем тормыш алдан хәл ителгән инде. Тукта, ни сөйлисең син? Нишләп шул кадәр каныксыннар дисең? Сәбәпләре бар шул, Мөхәммәд абый. Сәбәпләре булса ачыкланыр. Хаклык таш яра ул сеңлем. Ярса да, сез дә ышанмагач инде хәзер.
Нишләргә дә белмәс. Менә кыймакларым да пешеп җитте. Хәзер бергәләшеп чәй эчәрбез, тәмләп. Мин апа ошо борчыласыгызны белгән булсам. Хәят сеңлем, нинди борчылу булсын ди ул. Кешегә синең башка төшкән борчу килмәсен, балам. Ишеттем, сеңлем, ишеттем. Шәмсиниса үзе сөйләде. Бәлки әле очраткансыңдыр да яңа гына бездән чыгып китте. Директор бит. Борчыла бичара. Сине дә жәллә мине. Әнә Мөхәммәд абыеңны гына гөлдәй булып төссезләнеп кайтып керде. Инфаркт кына суга күрмәсен инде. Хәят сеңлем, нишләрсең? Бәле агач башыннан йөрмәй, әдәм башыннан йөри. Андый-мондый түләргә акчаң җитми калса, бер дә уялып торма. Биреп торыбыз Аллаһ бирсә. Мөхәммәд абыең белән дә шулай дип сөйләшеп куйды. Апай җаным, син нәрсә сөйлисең? Мөхәммәд абый, хәзер инде миңа кем генә ышаныр? Ярар. Хушыгыз. Яшерен касса повестінің геройы икмәк кибете сатучысы Хаят. Аңана хак бәлә ягыла. Ул акча урлауда гаепләнә. Хаят нишләргә дә белми, вөҗдан газабы кичерә. Йөз аклыгы, исеменә төшкән кара тап өчен борчыла. Гаебе дәлилләнеп бетмәгән, ә тикшерүче Муталлапов аны кулга ала. Хаят башта югалып кала. Эшне башка тикшерүчегә тапшыргач кына, аның гаделлек, дөрөслек тантана итәчәгенә ышанычы арта. Ул ничек тә үзенең гаепсезлеген исбатларга тырыша. Хаят сеңлем, училищене тәмамлагачта акча алырга сатучы табылмадымы әллә? Гайнан абый, һаман шул акча да акча. Ни эшләп булмасын? Теләсәм булыр. Ипи сатудан да уңайлырак эш таба алмадым үземә. Икмәк сату үзе бер рәхәтлек. Кем генә керми безнең кибеткә? Укытучы керә, врач, шофер. Тәмле ипинең хуш исләре аларның күңелләрен җылата. Беләсезме? Мин ипи сатуны бер дә сәүдә эшенә шукламыйм. Ипи сатканда мин кояш нурлары, җылылык өләшкәндәй булам. Мәгъсум Насыйбуллин кеше психологиясын аңлап, бөтен нечкәлекләрен белеп эш итә. Хаятның хис кичерешләрен дулкынландыргыч итеп сурәтли. Шундый шигъри күңелле кеше берничек тә җинаятьче була алмый. Язучы фаҗигале яки шатлыклы вакыйгаларны сурәтләгәндә табигатькә мөрәҗәгать итә. Кешенең күңел халәтен, кәефен табигать күренешләре аша тасвирлый. Давыл алдыннан һава кисәк үзгәрә. Башта тирә-юньдә гаҗәеп тынлык урнаша. Җирдә үлән кыягы тирбәлмәс, агачларда яфрак селкенмәс. Тик бераздан күктә болытлар күренә башлый. Алар бик тиз куера, бөтен күк йөзен каплап ала. Кинәт көчле җил чыга, өермәләр күтәрә. Ул да түгел, болыт тауларында меңгә телгәләп яшеннәр ялтырый. Җирне селкетергә теләгәндәй күк күкри. Җил улавы, күкрәү авазлары, коеп яуган яңгыр шавы, агачларның иелә-сыгыла сыкрануы барысы бергә кушылып, тоташ гөрелтегә үрелә. Һәм кырбылыннар, урман, елга, авыл шәһәрләр өстеннән тәгәри. Ә кеше күңелендәге хисләр дәвылы, уйлар бәрелеше. Шундый ук хәтәр түгелмени? Мәгъсум Насыйбуллин кеше язмышына сак карарга кирәклеген искәртә. Җинаятьтә гаепләнүчеләргә карата гадел дә, кирәк чакта рәхимсез дә була белергә өйрәтә. Кануннарга, тормыш кагыйдәләренә хөрмәт белән карарга чакыра. Ул тикшерүчене хирург белән тиңли. Язмышны хәл иткәндә, тикшерүче йөрәккә операция ясаучы хирург шикелле ул. Таза тәнгә шәфкатьле, кисеп алынасы шешкә шәфкатьсез була белергә кирәк. Күңелеңдә бер үк вакытта шуларны янәшә саклап кара әле. Кыен, бик кыен бу. Гаделлек әнә шулай зур авырлыклар, күп эзләнүләр аша табыла. Мең мехнәтнең бер рәхәте бар аның. Эзләгәнең табылса, гаделлек тантана итәчәк. Ә гаделлек тантанасы һәр вакыт бәйрәм ул. Хезмәтебезнең матурлыгы да, мәгънәсе дә шунда дип уйлыйм. Мәгъсум Насыйбуллинның яшерен касса әсәрендә бик мәгънәле юллар бар. Эшләре, хезмәтләре белән үз исемнәрен халык күңеленә мәңгелеккә язган ир асыллары, ил арысланнары аз түгел безнең халыкта.
Бу сүзләрне бик хаклы рәвештә аның үзенә карата да әйтергә мөмкин. Мәгъсүм Насыйбуллин татар әдәбиятында детектив жанрына яңа сулыш өргән язучы, халык күңеленә гаделлек җырчысы булып кереп калды.